Татарстан Язучылар Берлегенең YouTube каналын карап баручы тугры дусларыбыз. Бүген бездә кунакта күренекле шагыйрь Газинур Мурат. Газинур туган, син заманында әле хәтерлим, моннан 15-20 еллар элек ватаным Татарстанда үзеңнең менә сатира һәм юмор катышлы һәм фәлсәфи, сияси бер жанрда ачып җибәргән идек. Гомумән безнең инде шәхесләребез турында чыга торган менә бу тапшыруларга берәр истәлек хатирәң булса. Мага дус, мин юмор итеп язсам да, аны халык укучылар һәм каләмдәшләр бик җитди кабул иттеләр. Җитди жанрга бездә көлдерми дип әйттеләр. Үзеңне класын дип әйттеләр, кайшында класын без белмибез дип әйттеләр. Менә инде бер истәлек. Бәлки алар өлгереп җитмәгәндер әле. Яңа жанр дисең бит. Менә яңа истә килеп төште. Менә без әле кичә генә мәңгелек йортына озатып куйдык Гавриил Рәхимне. Моннан 17 ел элгәре без Гәрәви белән Әхәт Бушинский җитәкчелегендә бөтен дөнья язучылары кылтайында катнаштык. Бу пин клуб буенча инде. Анда пин клуб татар халыкара язучылар клубның татар пин үзәге анда агза булып тора. Без менә шушы мәҗлескә җыенга делегат буларак сайландык. Гәрәви белән икебез чыгып киттек. Бу дөньяның читендә булды, Норвегия дигән мәмләкәттә. Аның да Заполярье аягы, анда Поляр аягындагы Тромсё дигән калада булды. Хәтер мин алышма, тишекле акчалар да кайткан иде. Кайттык, тишекле акчаны без Туфан абый. Әле шигырында язың сыяна. Тишекле акча, Туфан, чөнки Туфан Миннуллин акча җәйде. Шуңа бүләк иттек без аны. Шуңа җап кайттык. Менә шунда Гәрәй абзыйның миңа кылган игелекләре бик күп булды. Иң беренче чиратта менә нәрсәдә хикмәт. Бер кайчанда син ерак юлга, ерак сәфәргә өр-янга аяк киеме, ботинка башмак алып кимә икән. Мин инде аларның Норвегиянең башкаласына килеп төшкәндә, минем инде аяк бөтенләй суелып беткән. Мин гомумән ботинка кияле түгелем, аэропортта ялан тапирдем. Ослода инде. Ослода бу аэропортта ялан тапирдем. Булмый бештә битте аяк. Дөньяның киңлеге күренми, дөнья таягынан тая бара. Шуннан соң акыллы кеше инде, фәһемле кеше безнең Гәрәви алай тормышны күргән кеше, яңа кием киеп, яңа башмак кимәгән ул, шактый инде юл йөргән, башмак кигән. Мин моны сорап алдым, әйтәм, Гәрәви, синең аягың кечкенәрәк, ләкин син миңа моны биреп тор, ничек булса да, минекен киемәссең икән инде, ни үткәндә, апкат үткәндә. Менә шулай итеп, көн саен яңа ява, мин Гәрәвиның ботинкасын киеп рәхәтләндем. Аякта төзәлде, Аллага шөкер. Гәрәви минем ботинканы киеп рәхәтләнде, кинәнде. Һәм йомшартып та бирде. Ул аны нигә китерде, игә китерде ул ботинканы. Аннан соң хәзер үтеп китте. Үтеп бара, инде хәзер кайтыр вакыт җитте. Хәзер бер көнне без хәзер инде юлга әзерләнеп ятабыз. Ярты көн вакыт калган чыгып китәргә. Хәзер бит барыбыз да балдыбыз билетләрне, самолет билетләрен. Гәрәвине юк билет. Юк, изләмәгән җир калмады. Инде без хәзер үзебез иттек, каушадык. Бик үтен ул дөньяның читеннән кайтып җитүдә бик шактый мәшәкатьле эш. Гәрәвинең гомумән билеты юк. Билет киченә бит самолетка тотмыйлар. Хәзер нишләр кирәк? Излибез, ишәүләп менә мүкәләп ярты көн буе изләдек. Һәм кая булган дисең? Ул билет минем Чумаданда булып чыкты. Ничек килеп эләккән ул Чумаданга дим. Анда көн сайын утырышта, җыелышта утырабыз бит инде. Анда көн сайын менә анда кап күп итеп кагазлар бирәләр инде. Анда проектлар, шушы сөйләшүнең проектлары, документларның кагазларын бик күп бирделәр инде. Әлбәттә инглиз телендә без аңламыйбыз, ләкин берсендә югалткан юк. Югалткан юк, аны инде истәлек итеп, акыл Казанда әле инглизчә укый белә торган кешеләр чыгар дип апайттык без күп итеп. Менә шушы кагазлар арасына эләккән бит. Ходай рәхмәт итсен. Ничек киеп чыкты? Ничек минем мактарып башыма җитте? Менә фәйтеп мин Гәрәвине бит Норвегиядә сәяси урынны калдырмыйча, әйме
Гәрәй абинан кайтырганнан соң җай булмады. Менә фатып 2-3 хәлгә билетын табып, алып кайтып куйдык Казанга, Ходай рәхмәте. Менә бу инде минем Гәрәй аби турындагы якты истәлегем булып саклана күңелдә. Якты хатирәләр өчен рәхмәт, Газинур туган. Гәрәй абиның урыны җәннәт Амин. түрләренә булсын. Амин. Амин. Амин.